Зәйтүнәнең Тукай белән очрашуы да Казанда уза. Һәм инде соңыннан мәктәпләрдә укытканда да Казан кичләре турында уйлангандыр. Кичләре Казанда ул үзенең язмышы, Тукай белән очрашуы, милләтенә хезмәт итүе турында фикер йөрткәндер. Һәм кичәбезнең ахырында барыбыз да яраткан Казан кичләре яңгырар. Сара Татарстанның халық артисты Фоат Әбүбәкеров һәм Әхмәт Кәримов. Bizə rəhmət, cürünü qısqartdıq. Çünki Tağın sözlərimiz qaldı.